Үзем җырлаганда да болай каушамаган идем, җәмәгать. Рәхмәт, әйбәт поддержка булды бу. Балага да ошады бугай. Рәхмәт. Концертыбызны дәвам итеп китәсе килә. Җырлар булды. Биюләр булды. Тагын нәрсә кирәк дип уйлыйсыз? Гөлсин апа, син программаны беләсең, син шуңа күрә кычкырып утырасың гармун дип. Гармун гына түгел, гармун гына түгел, хөрмәтле авылдашларым, әлбәттә, безнең үзебезнең татар халкының гармун, баян, тальян моңнарын тыңлап алыйк әле. Безнең районыбызның иң көчле баянистлары Дуслык ансамбле. Егетләр, зал сезнеке. Мин аларны кыздырдым, алар әзер. Хәзер сезнең ход. Әйдәгез. Дуслык ансамбле. Равил Габделхаев, Яхья Сабиров, Радик Зарипов. Егетләр, әйдәгез, тагын бер кат чыгып керегез әле. Рәхәтләнеп. Үзебезнең егетләр. Мәмдәл Юртыш, Өмсә һәм дә инде Яхья абыебызның усатныкы. Рәхмәт, егетләр. Афәрин. Дуслар, концертыбызны дәвам итәбез. Концертыбызны дәвам итәбез. Мин тагын бер кат сорыйм әле, концерт ничек? Әйдә дигәндә беренче ишетми, ну кул чапсагыз, бу шуңа күңел була инде безнең дуслар. Рәхмәт. Концертыбызны дәвам итеп китәсе килә һәм беләсезме, киләсе чыгасы артистларыбыз сәхнәбез турына теге кыскача гына бер тарих сөйләп китәсе килә, шулай иттереп инде хәзер сезнең каршыгызда дуэт чыгыш ясаячак. Бик көчле дуэт. Дуэтның берсен кем икәнен сразу таныячаксыз. Икенчесе турында кыскача гына әйтеп китәм, дуслар. Бу егет белән без күптән танышыйк. Күптән. Чынлап әйтәм. Һәм барыгыз да беләсездер инде минем апайны, Альбина Гайзуллина. Шулаймы, кемнәр белән кул чабып күрсәтегез әле? Һәм шулай иттереп, апайлар театр училищесында укыганда, алар бит инде хайран, 15ләп кеше, бер бик талантлы егет укыды алар белән. Ул каядыр Казан, Дервышка, Дәрвишләр ягыннан ие. Без аның белән теге шул алар укып йөргәндә, мин ул вакытта мәктәптә укый идем. Ничектер шунда танышып киттек, шуның белән инде алар шуннан соң укып бетереп, башка җирләрдә эшли башладылар да, аралар аерылды шуның белән. Хәзер бер вакыт без Биектау районында чыгардык спектакль һәм спектакльгә безгә Галиябану спектаклен чыгардык. Исмәгыйль роленә кеше таба алмыйча интегәбез. Тегеннән сорап карыйбыз, моннан сорап карыйбыз, тегеннән чакырып карыйбыз, бер кеше юк. Бөтен кешенең үз тормышы, үз эше, кемнең вакыты юк, кемнең җае юк, кемнең просто теләге юк. Һәм бер заман безнең үзәк мәдәният йортыннан шулай теге машина белән стоянкадан чыгып барганда каршыга бер такси машинасы килеп туктады. Такси машинасы килеп туктады да, моның пассажиры төшеп калды да. Бу машина һаман кузгалмыйча тора. Мин сүгәм моны. Бар инде, мәйтәм, нишләп торасың, минем дә чыгасы бар бит инде, бар инде. Бер заман игътибар белән такси машинасының руль артында утыручысына карыйм, таныш йөз. Миңа шак катып карап утыра теге. Мин дә моңа шак катып карыйм. Хәзер безнең күзләр очрашты. Каядыр күргән бар бу егетне, мәйтәм. Бу да миңа шундый күз белән карый. Машинадан сикереп төштек тә, бер-беребезне танып алдык та, беләсезме, бу кем булып чыкты? Шул минем апай белән театр училищесында бергә укыган егет, Рамил Зиннатов. Шулай танышып та киттек, мин моңа әйттем, әйдә, мәйтәм, таксида интегеп йөрмә, безгә эшкә кил, Исмәгыйль кирәк. Все, әйдә, сүз бетте шуның белән, куллар кысыштык та, икенче көнне эшкә дә чыкты. Дуслар, каршы алыгыз, районыбызның иң көчле дуэты Рамил Зиннатов, Гөлнара Галиуллина сезнең өчен иң дәртле җырларын бүләк итәләр. Гөлнара Галиуллина, Рамил Зиннәтов. Җәмәгать инде боларны да авыз тутырып үзебезнең дип әйтсәк була. Бу егет тоже безнең инде ул. Безгә кайтып мунча кергән бу. Шулай күрә Дөбьяз егете дип әйтсәк тә була. Концертыбызны дәвам итәбез. Кара әле, Гөлсинә апа, уйлап-уйлап тордым да әле сәхнә артында, име? Хәйрия концерты Дөбьязда. Биектау йолдызлары дип язылган иде афишада. Бу бит Дөбьяз йолдызлары концерты икән, оказывается. Монда кемне генә чыгарма, бөтенесе дә Дөбьязныкы. Хәзер менә киләчәк бию коллективы да шулай ук үзебезнеке инде, җәмәгать. Аяз бию коллективы бераз гына теге современный иностранный биюләрен дә карап алыйк әле. Кемнең биисе килә, сикереп торып бии дә аласыз аларга кушылып. Аяз бию төркеме! Киттек! Кызлар, әйдәгез! Егетләр, кыздырабыз! Hey! It's going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Let's make a night. You won't remember. I'll be the one. You won't forget. Ooh, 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 ooh. Biggity y'all, the harder they fall. These biggity boys are diggity dog. I'm like Miley Cyrus, clothes on, twerking in their bras and thongs. Timber, face down, booty up, timber. That's the way we like to roll. Timber, I'm sicker than an oil spill. She said she won't, but I bet she will. Timber, swing your body round and round. End of the night, it's gonna be down. One more shot, another round. End of the night, it's gonna be down. Swing your body round and round. End of the night, it's gonna be down. One more shot, another round. End of the night, it's gonna be It's down. going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Let's make a night. You won't remember. I'll be the one. You won't forget. It's going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Let's make a night. You won't remember. I'll be the one. You won't forget. Money ain't a thing, club jumping like LeBron now. Hold it, order me another round. Homie, we about to clown. Why? Cause it's about to go down. Swing your body round and round. End of the night, it's going down. One more shot, another round. End of the night, it's going down. Swing your body round and round. End of the night, it's going down. One more shot, another round. End of the night, it's going It's down. going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Let's make a night. You won't remember. I'll be the one. You won't forget. It's going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Let's make a night. You won't remember. I'll be the one. You won't forget. Үзебезнекеләр Аяз бию коллективы. Һәм дуслар, балалар сагалаша торганнарга белән нәрсә әйтәсе килә. Хәзер бит инде олылар авырып арды, олылар балалар авырый башлады. Һәм менә биючеләр арасында да бер-икесе әле генә 39 температура белән биеделәр сезне кочты. Күрәсегез, беләсегез килсә, Алла бирса, яңа ел каникуллар буе ТНВ каналын карагыз. Анда Алла бирса безне күрсәтәчәкләр. Теге Камил Җәвит тапшыруында булып кайткан идем бит инде, капка төбендә Җәвит абыйның. Шунда сөйләдем, үзегез аңлап белерсез нәрсә икәнен. Ә сәхнәбез түренә чакырып чыгарасым килә безнең районыбызның иң чибәр, иң матур, иң моңлы сандугачы. Дуслар, безнең менә э, мәдәният йортына килгәндә, үзәк мәдәният йортына килгәндә, Биектаудагы, без анда һәрберебез э, кем булыптыр эшли. Мәсәлән, э, әле генә дуэт җырлап киткән Рамил Зинятов, мин аның турында сезгә сөйләп киткән идем. Ул методист булып эшли. Мин сәнгать җитәкчесе. Һәм һәркемнең ниндидер үзенең эше бар, үзенең вазыйфасы бар. Без инде теге, кем әйтмешли, үзебезнең җаныбызга сихәт булсын дип кенә шушылай концертларда чыгыш ясап, җырлап, биеп алабыз. Һәм безнең киләсе чыгышы, чыгасы артистыбыз, ул безнең иң кирәкле кешеләрнең берсе, чөнки ул безнең эшкә кабул итә. Кадрлар бүлеге мөдире. Ул да булса, үзе эшчән, үзе тырыш, үзе моңлы, үзе чибәр Ризәлә Уткузова. Көчле алкышлар белән каршы алыгыз әле. Ризәлә, иң матур җырларны бүләк ит бүген авылдашларга. Рәхмәт зал тутырып килгәнегез өчен. Тагын бер җыр сезгә бүләккә. Керкәле таулары бергәләп җырлап үтәлек. Ризалә Уткузова, баянда Роберт Габдехаев. Рәхмәт. Рәхмәт. Афәрин. Дуслар, тагын сорыйсы килә инде, ничек соң концерт? Ну, болай кул чапканнан соң инде теге авылдашлар, якташлар чыгуын бераз гына туктатып торабыз да, җәмәгать. Хәзер дәртле биюләргә күчәбез. Дәртле биюләрне безгә бүләк итәләр. Берсеннән берсе чибәр, берсеннән берсе матур. Безгә бүген шушы э, чарада бераз гына көч бирергә дип килгән Мәмдән киленнәре. Сердәш бию төркеме. Каршы алыгыз! Кызлар, өздерегез! биючеләре. Сәхнәбез түрендә сезнең өчен җырлый Рамил Зиннатов. Рәхмәт. Рәхмәт шулай иттереп балаларны тутырып килгәнегез өчен. Рәхмәт шулай иттереп безгә кул чабуларыгыз өчен. Рәхмәт сезгә. Тагын бер җыр бүләк итәсем килә. Син миңа язмагач! Сине миңа язмагач, мине сиңа язмагач. Сине миңа язмагач, мине сиңа язмагач, ялгыз калган сандугачтай авыр бергә булмагач, ялгыз калган сандугачтай авыр бергә булмагач. Һәй, сине миңа язмагач, мине сиңа язмагач, ялгыз калган сандугачтай авыр бергә булмагач. Сине миңа язмагач, мине сиңа язмагач, ялгыз калган сандугачтай авыр бергә булмагач. Ялгыз калган сандугачтай авыр бергә булмагач. Рамиль Зиннатов. Изгелекләр эшләсен дип Ходай гомер биргән җирдә кешегә. Яшик әле, мәңге тап төшерми кеше дигән бөек исемгә. Гомер китабының һәрбер бите изге эшләр белән бизәлсен, кылган гамәлебез бер ямь булып калсын әле җирдән бездән соң. Легендабыз Әлфия апа Афзалова репертуарыннан Сау булыгыз җыры. Җегетләр, әйдәгез әле. Анарым зәңгәр яулык кигән каеш чаба. Ялан тәпи йөгерә яшь каеннар миңа таба. Барыр юлым иркен басу кырлар аша үтә. Алда мине янар чаклы белем көтә. Барыр юлым иркен басу кырлар аша үтә. Алда мине янар чаклы белем көтә. Кыргый поезд дулкынланып юллар артып кала. Туган җирнең җиләк җиле мине назлап бара. Китми булмый сукмакларым кырлар аша үтә. Айлы кичтә янар чаклы белем көтә. Китми булмый сукмакларым кырлар аша үтә. Айлы кичтә янар чаклы белем көтә. Юл чигендә ялгыз нарат кебек калдым басып. Кайтыр өчен китеп барам сездән саубуллашып. Юллар көтә безне, җырлар көтә, шуңа китә. Аерылып сездән бигрәк авыр, авыр икән. Юллар көтә безне, җырлар көтә, шуңа китә. Аерылып сездән бигрәк авыр, авыр икән. Гомерләребез бәхетле, бәхетләребез гомерле булсын и бергәләп. Көтә безне җырлар, көтә шуңа китә. Аерылып сездән бигрәк авыр, авыр икән. Юллар көтә безне, җырлар көтә, шуңа китә. Аерылып сездән бигрәк авыр, авыр икән. Аерылып сездән бигрәк авыр, авыр икән. Яхья Сабиров, Энсә җегетебез Роберт Габдулхаев. Рәхмәт, егетләр. Sandal инде, Син уйналышты белемне, Төнлә яна инде. Казансу вокаль ансамбле. Хөрмәтле авылдашлар, инде шушындый күңелле җырлар белән безнең концертыбыз да әкрен генә ахырына якынлашты. Һәм инде менә бүген эшләгән савапларыбыз үзегезгә меңе белән әйләнеп кайтсын иде. Рәхмәт барыгызга да тагын бер кат шулай зал тутырып килгәнегез өчен. Авыр вакытларда курыкмыйча җыелганыгыз өчен һәм дә инде, әлбәттә, бүгенге концертка, кем әйтмешли, матдәләрне җыйганыгыз өчен. Һәм инде концертыбызны төгәлләп, соңгы сүзне әйтер өчен Гөлсинә Шәрфиевна, Гөлсинә апа, тагын бер кат сезне чакырасы килә Андрей сәхнәбез түренә. Алкышлар белән каршы алсагыз тагын бер. Ә, Розалия апа, әле синең дә сүз бар икән, оказывается. Исәнмесез. Исәнмесез, хөрмәтле авылдашларым. Шушындый җанга рәхәт булып китте, шушы залларның тутырып килгәнегез шуның кадәр күңелле булып китте. Шушындый болгавыр, авыр, авырулы заманда шушындый көч табып, шушындый матур кичәгә җыелганыгыз өчен. Ходай Тәгалә сезне үзенең ярдәменнән ташламасын, бәрәкәтле, таза-сау гомерләр бирсен, хәләл ризыкларыбызны ашап, яшәп яшәргә насыйп итсен, Ярабби. Шул хәтле күңелле булып китте, менә әле безнең өметләр сүрелмәгән, сүнмәгән, Аллага шөкер. Кызлар, егетләр, сезгә бик зур рәхмәт. Шушындый көчләр табып, шушындый изге гамәлләр белән олы юллар аша, ничә еллардан бирле ниһаять, безнең Нуръязга да килде бит алар. Алар инде кайларда гына йөрмәделәр, но безнең Нуръязга әле килеп җиттеләр. Аллага шөкер, рәхмәт яусын сезгә, шушындый изге гамәлләр белән юлга чыкканыгыз өчен. Безнең халкыбызны әз генә булса да Әз генә булмады инде ул, озак булды, рәхмәт. Күңелләрен күтәреп, әзгә генә булса да, авырлыкны оныттырып торганыгыз өчен. Халыкта шундый әйтем бар бит, бармак та тигез түгел. Менә дөнья шулай яратылгандыр инде ул, иптәшләр. Бер гаилә шундый, бер гаилә мондый. Тигез түгел инде, тигез түгел, нишләтәсең, шушындый Йөрәккә авыр, конечно, сүз дә юк. Шундый гамәлләрегез өчен, изгелекләрегез өчен сезгә яңадан бик зур рәхмәт. Эшләрегездә зурдан-зур уңышлар, югарыдан-югары үрләр, саулык, сәламәтлек, гаиләләрегездә тынычлык. Ходай Тәгалә балалар кайгысы, балалар борчуы, хәсрәтләр бирмәсен, тигезлегегездән аермасын. Сезгә тагын бер тапкыр олы рәхмәтләремне әйтеп, Авылдашларыбыз исеменнән олы рәхмәтләребезне белдереп, түбәнчелек белән баш иям, рәхмәт сезгә! Исән-сау булыгыз! Безнең белән шулкадәр җырга-моңга гашыйк халык, безне киләчәктә онытмагыз, килгәләп торыгыз, без килербез! Бик зур рәхмәт! Рәхмәт, Рузалия апа. Аллаһ рәхмәтләре яусын. Һәм инде Гөлсинә апа чыгып басып әзерләнә торган арада җәмәгать э, тагын бер кат бүгенге концертны оештыруда үзенең зур өлешләрен керткән кешеләргә дә рәхмәт әйтеп китәсе килә. Ул инде әлбәттә иң беренче безнең барыбыз да белгән, безнең э, Дөбьяз авыл җирлегенең җитәкчесе Галиуллин Рамил Шамилевичка көчле итеп кул чабыйк әле. Ул бүген бу концертта булырга тиеш иде, әмма дә ләкин үзенең сәбәпләре аркасында килеп өлгерә алмады. Шуңа күрә безнең рәхмәтләрне ул ишетер дип белеп калам. Шуңа күрә рәхмәт, Рамил Шамилевич, сезгә. Һәм инде шулай ук Гөлсинә апа, сезгә аерым зур рәхмәт шушы изге эшегездә, изге юлыгызда, инде киләчәктә дә сезгә уңышлар һәм һәрвакытта да кая гына, нәрсә генә уздырсагыз да, нәрсә генә оештырсагыз да, без һәрвакытта сезгә ярдәм итергә әзер. Артистлар гына түгел, Дөбъяз халкы да сезнең арттан любой концертка барабыз дип торабыз, Алла бирсә. Бик зур рәхмәт, Фәрхәт. Менә шуның кадәрле дулкынландыргыч минутларга килеп җиттек, хөрмәтле тамашачылар. Сезгә булган ихлас рәхмәтемне, Сезгә булган ихлас хөрмәтемне Нинди генә сүзләр белән әйтсәм дә, җиткереп бетерә алмам кек, кебек. Зур, олуг рәхмәтләрнең иң олугы, иң зурысы сезгә, хөрмәтле Дөбъяз халкы. Шушындый җаваплы, бик борчулы заманнарда бер нәрсәгә карамыйча, ярдәм итү хисабыннан, авырулардан да курыкмыйча, менә шушы мәдәният йортына килеп, безнең чакыруыбызны кабул итеп килеп, алкышлап һәм, һәм, әлбәттә инде, ярдәмегез өчен Аллаһының олы рәхмәте җитсен. Һәм шулай ук рәхмәтнең иң зурысын, кабатлану булса да шуны әйтәсем килә, сезнең авыл җирлегенең башлыгы Рамил Шамил улына. Ул беренче сөйләшкәндә үк аңлап, мәсьәләне кабул итеп алды һәм Гөлсинә апа, рәхмәт, аңладым мин сезне, борчылмагыз, барысы да әйбәт булыр, диде. Һәм шуннан соң мәдәният йортының, район мәдәният бүлегенең башлыгы Лилия ханым белән сөйләштек. Ул да бер сүз кабул, бер сүзсез кабул итеп алды. Сезгә дә, җегетләр, кызлар, сезгә дә олуг рәхмәт. Тормыш бумеранг диләр. Яхшылык эшләсәң, яхшылыгың үзеңә кайта. Начарлык эшләсәң, начарлыгың үзеңә кайта. Менә сез бүген бары тик яхшылык эшләп, өстегезгә күпме саваплар алдыгыз бит. Бүгенге болгавыр заманда изгелек кылу бик зур батырлык ул, хөрмәтле дөбъязлылар. Бүген урын өстендә шушындый матур концертларны карарга тилмереп яткан күпме адәм балалары бар. Күпме яшь нарасыйлар бар. Әйтсәң сүз, төртсәң күз дигәндәй, менә күңелләр, йөрәкләр айкалып-айкалып ала. Шуның кадәр дә яхшы концерт, мәгънәле, тәрбияви концерт оештырган район мәдәният йорты хезмәткәрләре. Сез аларның җырларын тыңлап карагыз әле. Бүгенге көн мәсьәләсен күтәрәләр. Әбиләр, бабайлар. Яратылышу, аерылышу, бүгенге көндә төп проблема булып тора бит бу. Нәкъ шушы ук мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр шикелле. Шундый матур итеп җырлаганнары өчен аларга бик зур рәхмәт. Ә без һәрвакытны, һәрвакытны изгелек эшләүдән беркайчан да тайчынмыйк иде. Карап торам, залда яшь буын да бар. Менә мондый концертлар бигрәк тә аларга да кирәк. Ул алтыдагы кергән, алтмышта да чыкмый, ди халык. Әз генә булса да, ун сүзнең икесе генә аның колагына кереп калса да, ул аны барыбер дә онытмаячак, көннәрдән бер көн исенә төшерәчәк. Хөрмәтле балалар, әгәр дә юлларыгызда таякка таянган өлкәннәр һәм шул ук вакытта яшьрәк кешеләр булса да, яннарыннан игътибарсыз узып китмәгез. Ярдәм кирәкмиме, әби? Ярдәм кирәкмиме, бабай? дип Килеп дәшегез. Менә шул бер җылы сүзегез белән дә сез аңар канатлар куясыз бит, бәгырьләрем. Менә бүгенге концерт та нинди, әле без монда залда сәламәт кешеләр утырабыз, канатланып, рухланып кайтып китәбез бит. Бик зур рәхмәт. Менә шушы бүген сезнең тарафтан җыелган иганә ярдәмен мин хәзер сәхнәгә чакырам. Социаль бүлек, районыбызның социаль бүлегенең Өмет бүлекчәсе җитәкчесе Рафис Гарафи улын бирегә чакырам, рәхим итегез. Шушы оештыру эшләрен эшләгән вакытта шулай ук Рафис Гарафиевичка да чыктым. Рафис Гарафиевич, мәйтәм, безнең Ак калфак оешмасының шундый бер тәкъдиме, планы бар иде. Хәйрия концерты оештырасы килә иде, булышасы килә иде. Сезнең тарафтан берәр нәрсә булмас микән, юкмы сездән шундый ярдәмгә мохтаҗ кешеләр, ди, дигән идем. Ул миңа болай дип җавап бирде, Гөлсинә апа, бар инде ул, мохтаҗлар бик күп алар, диде. Ләкин без мөмкинлегебездән чыгып, аларга булышып торабыз. Әгәр дә мөмкин булса, Карышмасагыз, мин сезгә бер тәкъдим әйтер идем, ди. Әйтегез, мәйтәм, Рафис Гарәбиевич, мин тыңлыйм сезне. Һәм ул миңа болай диде. Безнең Өмет коллективының ике бүлмәсе бар. Монда без мөмкинлекләре чикләнгән, әмма ләкин аяк-кулларында йөри алган балаларны, олыларны чакырып, аларга тормыш тәҗрибәләре, өй эшләрен эшләтәбез, кухня эшләрен эшләтергә өйрәтәбез, шулай иттереп без алар белән аралашабыз. Әмма ләкин безнең әйберләребез җитеп бетми. Безгә куна такталары, безгә уклау, безгә алъяпкычлар, менә яулыклар шундый әйберләр кирәк иде. Мөмкин булса, сез безгә шуны алып бирә алсагыз, оештыра алсагыз, мин бик рәхмәтле булыр идем сезгә, диде. Һәм менә, Рафис Гарафиевич, сезнең теләгегезне аяк астына салмыйча, менә шушындый матур кичәдән соң, шушы җыелган иганә концерты акчасын мин сезгә бирәм, рәхим итегез. кулланырсыз. Һәм шулай ук менә безнең янәшәбездә Эльмира ханым. Ул безнең шулай ук Ак калфакның калфакчы кызыбыз. Бик оста чигә, бик оста матур итеп тегә. Һәм ул аңар да сөйләп күрсәткәннән соң, Гөлсинә апа, мин алъяпкычлар тегеп бирәм, диде. Ә хәзер сүзне аңар бирәм. Хөрмәтле күршеләребез, дип әйтим инде мин Әлкинештән. Менә Гөлсинә апа шушындый мәдәни чара үткәрәбез дигәч, минем дә бик нәни генә булса да зур, зур итеп кабул итә, кабул итерсез. Үземнең көчемне кертеп, нәрсә дә булса истәлекле әйбер эшлисем килгән иде. Шуңа күрә бу алъяпкычларны теккәндә күңел җылымны, күз нурларымны икесен бергә бәйләп, шушы балалар куанып, матур иттереп киеп, истәлекле әйбер булсын диеп эшләнгән әйберне алып килдем. Кабул итеп алырсыз. Әгәр дә берәр нәрсә тегәргә, нинди дә булса ярдәм кирәк икән, әйбәт, мин һәрвакыт әзер. Ә хәзер сүзне Рафис Гарәфиевичка бирәбез. Рәхим итик. Үзе рәхмәт. Мин кырыйга басыйм инде алайсам, бөтен халыкны каплыйм. Хөрмәтле биязылар, менә бу бәйрәм, концерт дип әйтәбез инде, ул халык өчен бәйрәм. Ә минем өчен куанычлы да, борчулы да шундый бер мизгел. Чөнки һәр көнне шул контингент белән эшләү, шул балаларны күрү, шул улларны күрү. Безнең ике бүлектән торабыз инде. Бер бүлеге булса балалар һәм семьялар белән эшләү, икенче бүлек безнең ялгыз калган әби-бабайлар белән эшләү. Менә монда сезнең Дөбъязда да бик күп безнең социаль хезмәткәрләр. Аларның эшенә үзең барып кермичә аны аңламыйсың. Бүгенге көндә үзенең ата-анасын караудан баш тартып калдырып киткән гаиләләр бар. Менә шулар урынына, алар урынына балалар булып баскан бу социаль хезмәткәрләргә мин бүгенге көндә баш иясем килә. Дөрестән дә менә бу ун көнлек дип әйтәбез инде без, январь, декабрьнең беренче ун көнлеге ул инвалидларга карата үзенчә бер зур бер адым һәрбер кеше тарафыннан, оешмалар тарафыннан, җитәкчелек тарафыннан. Но менә мин бу оешмада эшләүдән Ходайның монда мине күчерүенә бүгенге көндә рәхмәт әйтеп бетерә алмыйм. Мин әйтер идем, бүгенге көндә мин үземнең урынымны таптым һәм менә алар белән эшләү миңа җан рәхәтлеге бирә. Һәм дә шул вакытта, әгәр дә үзең генә булсаң, ул эшне эшләп булмас иде. Бүгенге көндә мин куанам үземнең тирәдә булган коллективка. Аларга менә һәрбер нәрсәне кайда гына булса да алып кайтып күрсәтәсең икән, без шулай эшли алабыз. Бездә шундый мөмкинлекләр бар. Дөрестән дә без менә үзебез дә уйламыйча 2017 елны барып кердек менә.